Эфирден алықлар вақты студияда Алсу Нуриева исәмісіз. Бүгінгі шарылышның түп темалары. Диагноз был поставлен в апреле, прям к моему дню рождения. Дәвалауға қарағанда кисәту жеңілірек. Әлмәтте пациент мәктәбі ішін дәвам итә. Вот уже новый сезон, экологии нет, деревья как стояли, так и стоят. Хакимият белән ашык диалог. Қолабызда хисап жиылышлары азағына якынлаша. Ее делают только в двух странах, это в Америке и в Греции. И эта операция, то есть она как малоинвазивная. Тірнәкләндіруге 3 миллион сум керек. 4 яшьлек Арсений ярдәм көтә. Әлмәттә халыкның шәһәр җитәкчеләре белән хакимият белән ачык диалог форматындагы очрашулар ахырына якынлаша. 15 гыйнварда башланган хисап җыелышларында һәр кеше шәһәрне үстерү һәм төзекләндерү буенча үз тәкъдимнәрен әйтеп, шулай ук җитәкчеләргә төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалыктан алып, мәдәният һәм спортка кадәр төрле темалар буенча сораулар бирә алды. Кичә шушындый очрашу Спартак яшүсмерләр клубында узды. Анда 3-нче һәм 17-нче территориаль иҗтимагый үзидарә хисап тотты. У нас дверь, конечно, старая, да, очень. У нас тут морозы были, она замерзает входная. Ну, соответственно... Людмила Лаптева борчыган проблемалары белән уртаклаша. Тышкы ишекне алыштыруны сорый һәм парковкалар мәсьәләсен хәл итүдә ярдәм көтә. Алар йортыннан ерак түгел медицина үзәге урнашкан. Анда килүчеләр машиналарын Чернышевский урамындагы 30-нчы йорт ишеге алдында куя. Бирдә яшәүчеләр тышкы аш вакытында парковка урыны таба алмыйча азаплана. Мусорят, ходят в общественные места, не стесняясь, автобусами заезжают. У них до этого даже было объявление. Уважаемые посетители, 60 метров, стоянка во дворе. Ну как можно-то, люди на обед... Әгәр юл хәрәкәте кагыйдәләре бозылмаса, гомуми файдаланудагы ишек алдында машина кую рөхсәт ителә. Территория общего пользования. Бу гомуми файдалану территориясе. Мисал өчен, әгәр мин сезгә машинада кунакка килсәм, мин теләгән урында машинаны калдыра алам. Һәм беркем дә законлы рәвештә мине машинаны күчереп куярга мәҗбүр итә алмый, чөнки бу гомуми файдалану мәйданчыгы. Потому что это общего пользования площадка. Бу очракта шлагбаум урнаштыру бердән-бер чыгу юлы. Моның өчен фатир хуҗаларына гомуми җыелыш үткәрергә, тиешле карар кабул итәргә һәм аны беркетмә итеп рәсмиләштерергә кирәк. Моннан тыш яшәүчеләрнең тагын бер хәл итәсе соравы бар. Йорт янында үсүче агач, өй түбәләренә йортлаш ятып тора. Когда делали ремонт двора, собирались представители АГУАТ, представители Домоуправления, сказали, придет экология, решил. Вот уже новый сезон, экологии нет, деревья как стояли, так и стоят. Шундый ук проблема Совет урамындагы 177-нче йортта яшәүчеләрдә дә бар. У нас тоже прямо с торца дома стоит дерево. Обращалась я уже и письменно, и экология давала ответ. Кто-то приезжал, там веточки спилили, но у нас фактически дерево лежит на крыше дома. Прямо можете пройти, проехать. Экология һәм төзекләндерү департаменты вәкилләре мәсьәләне контрольгә алды. Отдельно потом с вами встретимся, запишу ваши контакты и переговорим. Гөлия Калимуллина эт хуҗаларының үз вазифаларын үтәмәүләренә, ишек алдында эт тизәкләре җыештырылмый дип зарлана. Шулай ук аны антисанитария тудыручы күгәрченнәр дә борчый. Рядом с детской площадкой. Балалар мәйданчыгы янында күгәрченнәр йөри. Аларны 10-нчы йорттан һәм Валеев урамында урнашкан 3-нче йорттан ашаталар. Аларга бернинди чаралар да тәэсир итми, аннары безнең подвалларда күселәр үрчи башлый. А потом у нас в подвалах крысы заводятся. Ну как нам... Территориаль иҗтимагый үзидарә вәкилләре халык белән тагын бер кат сөйләшергә һәм белдерүләрне ябыштырырга вәгъдә итте. Чернышевский урамындагы 6-нчы йортта яшәүчеләр подвал ишеге белән проблеманы хәл итәргә тели. Йозагы бар, ә менә ачкычлары юк. Шуңа күрә аны беркем дә яба алмый. Даже сегодня пошла утром. Бүген иртән чыкканда да аннан 6 эт йөгереп чыкты. Алар анда вакытлыча кергән яки гомумән шунда яшидер. Аннары яшь егетләр килә. Алар эскәмиядә утыралар, аннары бәдрәфкә подвалга йөриләр. Ходят на скамеечке, сидят, а в туалет туда ходят, в подвал. Идарәче компания вәкилләре мәсьәләне якын арада хәл итәргә вәгъдә итте. Килгән барлык мөрәҗәгатьләр һәм тәкъдимнәр эшкә алынды. Нинди диета тотарга, кояшта кызынырга ярыймы? Бу һәм башка сорауларга Әлмәт онкология үзәге табиблары җавап бирде. Пациент мәктәбе кысаларында аралашуның быел беренче очрашуы узды. Аның максаты авырудан куркуны киметү, дөрес мәгълүмат һәм үз-үзеңне ничек контрольдә тоту күнекмәләрен бирү. Тулырак Алсу Әхмәтҗанов материалында.
Онкологиядә пациент мәктәбе гади лекция түгел, ә онкологик авырулар булган кешеләр һәм аларның туганнары өчен практик белем бирү проекты. Соңгы очрашу яман шеш авыруларын профилактикалау, авыру вакытында ничек тукланырга һәм яшәү рәвешенә багышланган иде. Нету прямой связи, что я ем сардельки. Мин ит ашыйм, шуңа миндә рак булырга тиеш дигән сүз дөрес түгел. Ничек ит ашамыйчы була инде? Эчәклеккә яман шеш авыруы ит ашау, колбаса, сарделька кебек продукциясе ашаудан барлыкка килми. Бу факт. Может, понятиями статистики я апеллирую сейчас, да? Просто охота донести, что нету прямой связи между приемом этой пищи и развитием рака кишечника. Онколог Искәндәр Гатин докладының төп асылы туклану тән массасын, көчне һәм иммунитетны сакларга юнәлтелергә тиеш. Кайбер продуктларга катгый тыю юк. Иң мөһиме аларны уртача кулланырга кирәк, диде онколог. Организмга кирәк булган барлык витаминнар да организмга ашау белән керә. Моннан тыш пациентларны кояш ванналарыннан куллану да кызыксындырды. Галия Баширова да бу пациентлар мәктәбендә берничә тапкыр булган һәм бүген ул безнең белән очрашырга ризалык бирде. Ул үзенең киңәшләрен безгә сөйләп китте. 10 ел элек Галия Башировага сездә яман шеш авыруы дигән сүзләрне ишетергә туры килә. Диагноз аның өчен шок була. Ләкин ул терелер өчен конкрет адымнар ясарга хәл итә. Дәвалау вариантларын эзли, белгечләр белән киңәшләшә һәм онкопсихолог белән эшли. Галия ханым гомеренең тоташ 2 елы онкологияны дәвалау һәм реабилитацияләу белән бәйле ди. Диагноз был поставлен в апреле, прямо к моему дню рождения. Вот, прооперировался я в конце декабря. Диагнозны миңа апрельдә, минем туган көнемдә куйдылар. Ә декабрь ахырында операция ясадылар. 9 ай шундый хәлдә идем. Мин әле уйладым, кеше 9 ай баланы карынында йөртә. Ә мин 9 ай дәвамында үземнең яңа халәтемне тудырдым. Җәмгыятьтә рак авыруына караш куркыныч караш. Моннан чыгу юлы юк кебек кабул ителә. Бу бик авыр диагноз, дәвалану җиңел бирелми, аеруча хатын-кызлар өчен. Чөнки чәчләр куела, тышкы кыяфәт үзгәрә, ләкин аннан терелеп була икән. Рака в том, что в обществе очень много предвзяткого такого, да, осторожного, порой даже страшного представления, что это такое. Ну да, это нелегкое лечение проходится, а особенно для женщин это тоже так же тяжело, потому что теряются волосы, да, там внешность меняется. Галия Баширова сүзләренчә, табиблар ярдәменнән кала монда авыруның эчке халәте дә мөһим. Сәламәтлегегә ышану, үзеңне кулга алу һәм позитив кайф дәваланырга һәм реабилитациягә ярдәм итүче көч. Иң мөһиме үзеңә ябылмаска, ә җәмгыятькә чыгарга, көч табарга һәм аралашуны туктатмаска ди ул. Сюжет герое соңгы вариантны сайлаган да инде. Ул диагнозны кичергән яки хәзер тернәкләнү стадиясендә булган хатын-кызлар җәмгыятен булдыра һәм алар өчен бер үк вакытта мотивация һәм якты киләчәккә өмет булып өлгергән. С 18 года я стала онковолонтером, я стала преподавать. 2018 елда мин онковолонтер булдым. Рәсем укыта башладым. Кисточканы ничек тотарга, буяуларны ничек кушарга икән башта үзем өйрәндем. Аннары калганнарны өйрәтә башладым. 2023 елда миңа без бергә оешмасының Әлмәт бүлеге җитәкчесе булырга тәкъдим иттеләр. Гомумән һәр туган көнгә сөенеп яшәргә кирәк минемчә. Аллага шөкер, мин яшим дип әйтегез. Минем көчем бар, янәшәмдә якыннарым, һөнәрем, хобби бар. Мы говорим: слава Богу, я жива, слава Богу, у меня есть силы, рядом со мной мои близкие, мои друзья, моя профессия, мое хобби. Алсу Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Олья Муратова, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 46 мең сум игелек, шиксез игелек дип исемләнгән хәйрия концертында җыелган шул чаклы сумма 4 яшьлек Арсенийның реабилитацияләнүенә күчәчәк. Сабыйда балалар церебраль параличы, спастик диплегия диагнозы. Тернәкләндерүгә 3 миллион сум кирәк. Желтый. Yellow. Голубой. Blue. Красный. Red. Зеленый. Green. Коричневый. Brown. Фиолетовый. Purple. Сиреневый. Не знаю. Не знаю. Арсений бик зирәк бала. Яшенә карамастан ул инде бөтен геометрик фигураларны аера белә. Хәзер иҗекләр буенча укырга өйрәнә. Тагын да зур кызыксыну белән инглиз телен өйрәнә. Әти-әниләре өчен Арсений көтеп алган җимешләре. 3 кыздан соң туган ир бала. Диагноз турындагы авыр хәбәр гадәти булган тормышларын какшата. Сабый инде 16 тернәкләндерү процессын узган. Кирәкле медицина процедураларын һәм дәвалау курсларын үткәрү өчен тагын 3 миллион сум акча кирәк. Ее делают только в 2 странах, это в Америке и в Греции. И эта операция, то есть она как малоинвазивная.
То есть Аны бары тек ике илдә генә ясыйлар, Америкада һәм Грециядә. Бу операция аз инвазив буларак санала. Табиб баланы йөрияшәк диде. Ул безгә өмет бирде. Мондый операцияләрдән соң балалар йөреп китә. мы будем ходить, и он прям внушил, как бы дал надежду нам на то, что действительно, ну, он действительно помогает, потому что есть очень много мамочек, которые уже сделали эту операцию уже несколько лет на практике и показывают результаты, какие они были до, и сейчас дети ходят. Бүген дә Сәфәровлар өметләрен өзми, актив шөгыльләнәләр, көн саен өйдә төрле күнегүләр ясыйлар. Шушы тырышлык нәтиҗәсендә малай балалар бакчасына һәм атнага 3 тапкыр бассейнга йөри. Барлык авырлыкларга да карамастан ул гаҗәеп сәләтләр күрсәтә. Добрым быть совсем непросто. Не зависит доброта от роста. Не зависит доброта от света. Доброта не пряник, не конфета. А если доброта, как солнце светит, радуются взрослые и дети. Әлеге хәйрия концертының уңышы уртак тырышлык нәтиҗәсендә мөмкин булды. Программада шәһәр һәм районның талантлы музыкаль коллективлары катнашты. Участие в таком мероприятии гораздо теплее, чем какое-то массовое мероприятие. Мондый чарада катнашу масса күләм чарага караганда күпкә җылырак. Тамашачылар күп түгел, максатыбыз бар. Энергетикада монда тынычрак. Монда гонорар юк, һәр көн үз өлешен кертә. Монда шундый концертлардан җылылык биркелә. Вносит свою лепту. Как-то, знаете, если в двух словах, то прям, ну, веет теплом просто вот таких концертов. Волонтерлар командасының эше дә бик мөһим. Балалар чараны төгәл үткәрүне тәкъмин итеп, барлык килүчеләр өчен уңайлы, җылы атмосфера булдырып, оештыру бурычларын үз исләренә алдылар. Эта семья, прям я вижу, что она прям везде и всюду проводит различные мероприятия. Бу гаилә үзе дә төрле хәйрия чаралары үткәрә. Баласына ярдәм итү теләге белән яна. Моны күреп, мин дә бу гаиләгә ярдәм итәргә булдым. Вакытында ярдәм итсәк, кем белә, бәлки ул киләчәктә үзе дә хәйрияче булыр һәм кешеләргә ярдәм итәчәк. Если мы вовремя сможем помочь этому мальчику, то он в будущем, может быть, поможет обществу, и вдруг он станет каким-нибудь благотворителем и поможет тысячам людям. Игелек шуннан да шикләрне белмим. Һәркем Арсенийга тулы тормышка мөһим адым ясарга ярдәм итә ала. Мөмкинлеге булган һәркем экраннардагы реквизитлар буенча ата-ана хисабына игъанә ясый аласыз. Әлмәт музыка күлиятендә халык уен кораллары бүлеге концерты узды. Программа кысаларында сәхнәдә студентлар да, колледжын тәмамлаучылар да чыгыш ясады. Бу очрашу төбәгебездә өстәмә музыкаль белем бирү учреждениеләре укытучылары өчен оештырылган остаханәнең бер өлеше дә. Балалайка, домбра, гитара, баян һәм аккордеон халык уен кораллары бүлеге. Теләсә кайсы махсус уку йортында мөгаен күп төрлелеге белән аерылып торадыр. Бу кичәдә студентлар һәм чыгарылыш сыйныф укучылары, ансамбльләре һәм солистлар әнә шул милли бай колоритны күрсәтә. Прозвучит очень серьезное произведение «Мунаджат». Это такое старинное, можно сказать, песнопение. Концертта бик җитди мөнәҗәт әсәре яңгырады. Бу борынгы җыр. Бу әсәр тамашачыга уйлау мөмкинлеге бирә. Әлеге чараның репертуарын без төрле яшьтәге тамашачылар өчен кызыклы булсын дип төзедек. Воспевание Родины. Это есть возможность такая, знаете, подумать, поразмышлять. То есть мы, в общем-то, подобрали репертуар очень интересный для всех зрителей, которые у нас, для всех возрастов. Лилияна Газизуллина оркестр составында домрада уйный. Аның коралы оркестрны җылы тәэсирле тавыш белән тулыландырды. Лилияна шулай ук гитарада да уйный. Балалар этник коллектив үсешенә дә өлеш кертә. Мне очень нравится выступать, тем более в составе оркестра. Это всегда чувствуется. Миңа оркестрда чыгыш ясавы ошый. Бер үзем чыгыш ясау белән чагыштырырлык түгел. Оркестр белән бердәмлек сизелә. Без бер эш белән шөгыльләнәбез, бергә камилләшергә тырышабыз. Вы занимаетесь одним делом, пытаетесь
усовершенствоваться вместе. Әлмәт музыка күллиятының концерт залында халык музыкасы җанатарлары, укытучылар, студентларның туганнары һәм дуслары, шулай ук музыка сәнгатенә гашык әлмәтләр җыелды. Оештыручылар билгеләп үткәнчә, мондый концертлар башкару осталыгын күрсәтеп кенә калмый, буыннар арасында күпер булып та хезмәт итә. Күпчелек студентлар өчен бу зур залда чыгыш ясау беренче чирканыш алуда, һөнәри үсеш мәйданчыгыда үстергән укытучыларына рәхмәт әйтү мөмкинлеге дә. Асфах Маджанова, Рафаэль Сафин, Яңалкар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә Халыклар дуслыгы китапханәсендә Россия халыклары бердәмлеге елы ачылу тантанасы булып узды. Онда без төрле, әмма без бердәм дигән түгәрәк өстәл үткәрелде. Чарада җирле иҗтимагый оешмалар рәисләре катнашты. Сүз Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айсылу Миннебаевага. Түгәрәк өстәл артында Бөгелмә районында яшәүче Азәрбайҗан, Таҗик, Үзбәк, милли мәдәни автономияләре рәисләре, шулай ук башкорт, мордва, татар һәм рус милләтләре вәкилләре. Төп тема үсеп килүче буынны тәрбияләү, балаларга гореф-гадәтләрне, телне саклап һәм тапшырып калдыру бурычы. Раз в квартал обязательно мы собираемся. Кварталга бер җыелабыз, ә китапханә халыклар дуслыгы дип атала. Шуңа да безнең барлык чараларыбыз да шушы тематикага, мәдәнияткә, традицияләргә багышланган. Бүген безгә кунакка мәктәп укучылары һәм өлкәннәр килде. Чарада һәркем үзенең мәдәнияте, гореф-гадәтләре турында сөйли һәм моны үзенең иҗади номерларында күрсәтә. Бу юлы таҗик диаспорасы вәкилләре аерылып торды. Сегодня мы покажем сначала наши... Бүген без үзебезнең милли күлмәкләребезне, аннары туй юласын күрсәтәчәкбез. Бу бик кызыклы. Халыклар дуслыгы китапханәсенең даими укучылары һәм чара кунаклары шигырьләр укыдылар, төрле милләт кешеләренең үзара аңлашуын чагылдырган тормыш тарихларын сөйләде, җырлар башкарды. Бу заманада менә безнең илебез өчен шундый катлаулы заманада халык бердәмлеге бигрәк тә кирәк дип уйлыйм. Берләшергә кирәк, бердәм булырга кирәк. Җырлар аша, матур уйлар аша, сүзләр аша бигрәк тә инде мәдәният чаралары да монда үз мөһим роль уйный дип уйлыйм. Халыклар дуслыгы китапханәсендә мондый чаралар даими рәвештә үткәрелә. Чөнки бу урын нинди телдә сөйләшүеңә һәм нинди милләттән булуыңа карамастан барысын да берләштерә. Айсылу Миннебаева, Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге чаралышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.